Илнар, менә сезнең шундый дустыгыз булса, аның бөтен әйбердә булса, сез аның туган көненә нәрсә бүләк итәрегез? Мин анырга үз кулларым белән ясаган открытка яисә торт бүләк итәр идем. Менә ул кеше Россия президенты Владимир Путин булса, нәрсә бүләк итәрегез? Белмим, открытка бүләк итәр идем, үз кулларым белән ясаган открытка. Аны шатландырырга дип әйтерсез. Әйе. Дәбез менә сезнең шундый дустыгыз булса, ул дустыгызның бөтен әйбердә булса, сез аңа туган көненә нәрсә бүләк итәрегез? Туган көненә шушы бөтен әйберне саклый торган киштә бүләк итәрим. Менә ул кеше Россия президенты Владимир Путин булса, нәрсә бүләк итәрегез? Владимир Путингамы? Мин аңа безнең татар халкының тарихи китабы бүләк итәрим. Бар тик шуны гынамы? Китап әйе иң яхшы бүләк. София ханым, менә сезнең шундый дустыгыз булса, аның бөтен әйбердә булса, ләкин туган көненә нәрсә бүләк итәрегез? Нәрсә? Китап. Чөнки мин укытучы, 35 ел укытам. Менә ул дустыгыз Россия президенты Владимир Путин булса, аның туган көненә нәрсә бүләк итәрегез? Анырга да китап. Укырга. Ленин бабай әйтмешти. Да, только укырга. Укыган кеше кайда да югалмый. Ничек уйлыйсыз, Владимир Путин бу китапны укырмы икән? Укый. Вакыты булыр дип уйлыйсызмы? Укый. Андый зур кеше укырга тиеш, һәм укый. Хәзер бит күп кешеләр интернеттан карыйлар, китапларны да интернеттан укыйлар. Андый вакыт табылырлар микән дәүләт җитәкчеләр китап укырга? Ничек уйлыйсыз? Укыган кешенең җаны тели укырга. Мин мәсәлән, китап сата торган нидән, это магазиннан тихо гына узып китә алмыйм. У меня тянет. Шуның өчен һәрбер кеше, укыган кеше укырга тиеш. Укый и җаны тели укырганың. Я думаю, мин шулай уйлыйм. Рида ханым, менә сезнең шундый дустыгыз булса, аның бөтен әйбердә булса, ләкин аның туган көне килеп җитте дип әйтеп уйлыйк. Ул туган көнгә нәрсә бүләк итәрегез шундый дустыгызга? Миндә чәчәкләрдер инде. Менә ул дустыгыз Россия президенты Владимир Путин булса, сез аңа нәрсә бүләк итәрегез? Улыбку свою. Үземнең улыбку. Шул аңа иң яхшы бүләк булыр дип уйлыйсыз? Әгәр ул туган көнгә чакырса сезне, сез барыр идегезме? Юк, наверное. Чөнки минем үземнең уңайсыз. Анда барсам авыр булыр дип уйлыйсызмы? Конечно, уңайсыз хис итәсең инде. Нәрсә өчен? Чөнки анда шундый зур кешеләр бит инде. Менә чынлап та чын күңелдән тагын бер нәрсә бүләк итәсез килсә, истәлеккә калсын өчен. Ул бит инде елмаю була да, улан күрә дә бетә дигәндәй. Допустим, Казаннан сувенир. Татарларның я түбәтә, я шундый чәк-чәк белән килер, например, Татарстаннан булса.